Сәлем, коронавирус пандемиясы дәвам итә һәм ниһаять дәүләт эшлеклеләре, түрәләр халыкка ярдәм итәргә булдылар. Мисал өчен, Әстерхан өлкәсе җитәкчесе Игорь Бабушкин җирле кондитерскаяда пешекчеләр белән бергә десертлар әзерләргә ярдәм иткән. Бәлки аның карантин вакытында үзендә шундый яңа талант ачкандыр, һәм сынап карарга булгандыр. Шулай ук Чуваш Республикасында вакытлыча Чуваш Республикасы җитәкчесе вазифасын башкаручы Олег Николаев шулай ук артта калмаган һәм шулай ук ярдәм итәргә булган. Ничек дип уйлыйсыз? Ул табибларга һәм коронавирус белән авыручыларга ярдәм итәргә булган. Ни рәвешле дип уйлыйсыз? Менә уйлап карыйк. Мисал өчен, ул бәлки акча бүлеп биргәндер бюджеттан яңа хастаханә салырга. Бәлки ул яңа партия маскалар, битлекләр тегүне үз өстенә алгандыр, үз җитәкчелеге астына алгандыр. Бәлки ул үзе санитар булып урнашкандыр эшкә, вакытны бушка уздырмас өчен. Юк, барысы да күпкә шәбрәк. Ул удар по коронавирусу дигән челленджга кушылган һәм үзенең өендә бокс грушасын кыйнаган. Удар по коронавирусу дип һәм аны башка бер кешегә күчереп җибәргән челленджны. Хәзер Чуваш Республикасы тыныч йоклый ала дип әйтергә кирәк тренингда. Новороссийскта корабль капитанының өлкән ярдәмчесе үзенең балконыннан изоляция режимын бозучы кешегә каршы ут ачкан. Бу кешенең, бу өлкән ярдәмченең шул рәвешле изоляция режимын бозучы кешене җәзаларга уйлады дип уйларга мөмкин. Әмма юк, чынлыкта аларның ул кеше белән инде күптән конфликт булган һәм шул рәвешле ул аны җәзаларга уйлаган. Менә шундый мөмкинлек тә килеп чыккан инде, шулай дип әйтергә яраса. Кеше хәзер үзе белән үзе генә калгач, иштәге кара энергия, кемнекедер бәлки актыр чыга башлады һәм һәр кеше үзенчә шаша, әмма булай шашырга ярамый. Мотор итеп шашыгыз, әйбәт итеп, чәчегезне кисегез анда, буягыз. Менә шундый безобидныйрак әйберләр, кешеләргә атырга түгел. Урамга чыгу өчен безнең шундый теге максатлар белән СМС регистрациялар үтеп эшли торган система бар бит инде. Һәм әлеге системада күпләр зарланалар иде спорт белән шөгыльләнү өчен, ягъни пробежкага, йөгерүгә чыгу өчен аерым бер максат юк дип. Менә хәзер әлеге максатны керттеләр һәм иң кызыклысы ул иртәнге 5-тән иртәнге 7-гә кадәр эшли. Менә калса бу искиткеч шәбәйбер. Нәкъ менә шушы 2 сәгать эчендә генә эшләүе. Теләсә кем, теләсә инде максатлар өчен кулланмасын өчен менә иртә торырга да өйрәнәсең, үзеңнең йокы режимыңны да рәтлисең һәм йөгерә дә башлыйсың. Иң матур вакытта урамда бер кеше юк, рәхәт. Санкт-Петербургта йөзләгән стритрейсер карантин тәмамланмауга карамастан җыелып массовый вечеринка уздырганнар, күңел ачканнар инде кыскасы. Ошау, доставканда пиццалар тегесен монсын заказ иткәннәр, биегәннәр, җырлаганнар, уйнаганнар, кыскасы рәхәтләнеп вакыт үткәргәннәр. Мин аларны күпмедер аңлыйм да инде. Безнең бит хәзер иң матур вакытыбыз, яшьлек, табигатьнең иң рәхәт, матур чагы хәзер. Ничек инде мондый вакытта өйдә утырасы килсен. Мин аларны аңлыйм, әмма акламыйм. Алай эшләргә кирәк түгел. Просто чыдарга кирәк инде бу очракта. Чөнки нәрсә белән үзеңне тынычландырып торып була. Озак көткән әйбер кадерлерәк һәм рәхәтрәк була. Менә шулай дип үзегезне тынычландырып карасагыз гына инде. Шуның белән шул, барысы да яхшы булачак. Сау булыгыз.